Хәйрле көн Татарстан, хәйрле көн хөрмәтле милләттәшләр. 12 гыйнвар иртәсендә мин Айзилә Батырханова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме һәр барчагызга күтәренке кәеф, уңышлы эш көне телибез. Бу көн тарих битләрендә нинди вакыйгалар белән истәлекле? Бергәләп барлык. 1996 елдан башлап 12 гыйнвар көнне Россиядә прокуратура хезмәткәрләре көнен билгеләп үтәләр. 1722 елның 12 гыйнварында Петр I Россиядә генерал прокурор постын булдыру турындагы буйрыкка кул куйган була. 1936 елның 12 гыйнварында тимер юлчыларның локомотив спорт оешмасы барлыкка килә. Спортчылар күп тапкырлар Россия чемпионнары дигән мактаулы исемнәргә лаек булалар. 1998 елның 12 гыйнварында кеше клоннарын булдыру турындагы протокол кабул ителә. 19 ил кул куйган документ 23 ел гамәлдә тора. Россиядә исә 2002 елдан башлап кешеләрне клонлаштыру вакытлыча тыелган дигән буйрык кертелә. 15 гыйнвар татарның моң патша бикәсе, легендар җырчы Әлфия Авзалованың туган көне. Быел аның тууына 89 ел. Шөкер, Әлфия Авзалованың исемен мәңгеләштерүдә һәм аның иҗади мирасын саклауда зур эшләр башкарыла. Узган ел Казанның нәкъ үзәгендә Әлфия Авзалова исемендәге милли мәдәни үзәк ачылды. Кемнәр әлеге үзәкне барып күрергә өлгермәде, сезнең өчен бик шәп яңалыгыбыз бар. 15 гыйнвар көнне әлеге үзәктә Әлфия апабызның туган көненә багышланган "Сагынам дуслар" дип исемләнгән музыкаль кичә оештырыла. Бүген бездә кунакта Әлфия Авзалова исемендәге фонд директоры Зөлфия Авзалова Нимаҗанова һәм җырчы Илгиз Шәйхразиев. Исәнмесез, хөрмәтле кунаклар? Хәерле көн. Бик шатбыз сезне студиябызда күрергә. Әйе, менә чыннан да ярты ел эчендә Әлфия Авзалова исемендәге мәдәни үзәк бик күп тамашачыларның дип әйтергә кирәк. Туристларның һәм инде республикабыз халкының мәхәббәтен яулап алды. Бик күп чаралар оештырыла әлеге үзәктә. Зөлфия ханым, сөйләп үтегезче, менә алга таба нинди чаралар көтелә бездән әлеге үзәктә? Аллаға шүкір, субханалла, 7 июльдә безнең президентыбыз ачты шушы Әлфия Авзалова исемендәге үзәкне. Шуннан бирле безнең дөресен әйтәсез, шуннан да туктаган юк. Анда гел эш бара. Нинди эшләр бара безнең, нинди чаралар үтә. Иң башта әйтәсем килә, туристлар. Беләсезме, шул хәтле күп туристлар булды быел. Пандемияга карасак та, карамасак та, халык кем бара Казанга, бөтенсе килә туган авылыма, шушы безнең национальный комплекс туган авылыма, бөтенсе керәләр, сорыйлар, а что это? А можно узнать, дип, урыслар в основном инде безнең республика янында гына Екатеринбурглардан, Мәскәүләрдән, Петербургтан бик күп кешеләр киләләр, туристлар, бөтенсе беләсе килә нәрсә икәнен. Шунда без сөйлибез, аңлатабыз кешеләргә, кем булган ул Әлфия Авзалова. Шуны тыңлап нитеп, шунда ук без әнинең записларын күрсәтәбез телевидениедә, күптән эшләнгән концертын. Шуны карап кешеләр шулай иттереп шатланып китәләр. Безнең өчен ул үзебезгә бер шатлык. Чөнки әнинең исеме турында бөтенесе безнең яшьләр белергә тиеш. Беләсезме? Күбесе бит белмиләр. Кем булган? Илһам Шакиров, Әлфия Авзалова, Зифа Басырова, Разия Тимирханова. Күбесе белмиләр яшьләр, беләсезме? Алар белергә тиеш, минемчә. Шушы үзәктә әнинең күлмәкләре, әнинең инструментлары бар. Минтимер Шарипович бүләк иткән тавыш аппаратурасы бар анда колонкалар белән. Ул 42 ел элек бирелгән бүләк, һаман эшли торган бүләк. Беләсезме, теге Ямаха
настоящий Япония. Альбомнар, Әйе. афишалар, Әйе. шундый матур афишалар. Әйе. Менә тамашачыларыбызны кызыксындырып дип уйлыйм инде мин әйе. Һәм инде Алла бирсә, безнең 15 гыйнвар көне әлеге үзәктә Сагынам дуслар концерты булачак. Илгиз, сез дә әлеге концертта чыгыш ясыйсыз дип беләбез. Әлеге концертта мин генә чыгыш ясамыйм, анда әле бик күп безнең яшьләр дә булачак, безнең җырчыларыбыз да булачак. Безнең дә Әлфия апага багышлап җырлар, яңа җырлар да булыр. Әлфия апаның репертуарыннан булган җырларын да башкарыбыз, бәлки берәр җырны яңача, үзебезчә, яшьләрчә башкарыбыз. Менә шундый бер матур гына музыкаль кичә оештырасыбыз килә безнең 15 көнне. 15 көне сәгать ничәдә була дик? 6-да. Кичке 6-да 15 гыйнвар тамашачылар, караучылар килегез. Әйе, көтеп калабыз Әлфия Абзалова исемендәге мәдәни үзәктә. Илгиз, аннан соң сезнең дә менә репертуарыгызны алып карасак, Әлфия апаның җырлары бихисап дип әйтергә кирәк, әйеме? Бар, әйе. Әйе, менә нәрсәсе белән җәлеп итә Әлфия апаның җырлары сезнең күңелегезне? Әлфия апа үзе, Әлфия Абзалова үзе мине нәрсә белән җәлеп итә, ул да булса революционер булган үз вакытында. Үз вакытында ансамбль җыеп, музыкаль ансамбль, груфлар белән, фанк стилендә, ул да булсын соул стилендә җырлаган. Менә шуның белән ул үз вакытында ул менә бөтен халыкны шаккаттырган һәм ул үзенең иҗат елларында да безне шаккаттырып торды. Менә шуның белән ул миңа ошый. Сезнең менә охшашлык та бар, чөнки сез үзегез дә берникадәр менә хәзерге яшьләр мәйданында бер революционер кебек. Минем бит укытучыларым бар. Мин бит менә шуларга карыйм. Әлфия апага карыйм, Илһам Абышакировка карыйм. Алар үз вакытында бөтен булган кануннарны бетереп үзләренчә җырлый башлыйлар. Менә шундый кешеләрне халык ярата да. Мин үзем турында әйтмим, мин алар турында әйтәм. Һәм инде менә моның тагын бер ничек дип әйтим инде күрсәткече дип әйтергә кирәк. Менә икенче халыкара фестиваль узып китте. Көз аенда име? Һәм аның әле тагын Мәскәүдә дә гала концерт оештырасыз икән. Шул турда да сөйләп үтсәгезче 18 февраль ялгышмасам. Әйе, дөрес әйтәсез. 18 февральдә Мәскәүдә Асадулаев йортында Татарский культурный центр. Татарский культурный центр. Татар мәдәни үзәгендә. Әйе, шунда узачак безнең гала концерт. Ул зур бина түгел, әмма ләкин анда бик беләсезме, шундый уютный, шундый домашний, матур обстановка булачак, Алла бирсә. Илгиз, Эльмира Калимуллина, бик күп безнең анда җырчылар булачак, безнең җиңүчеләр булачак, анда сюрпризлар булачак. Шуңа күрә Алла бирсә бик кызык үтергә тиеш дип ышанабыз. Һәм нәрсә әйтәсем килә. Нишләп без элек ясаган иде беренче гала концертны Измайловада бик күп кешеләр килде. Но хәзер бит инде менә шушы пандемия дигән әйбер булгач, без уйладык та кысанрак булырга. Әйе. Менә шуңа күрә мин ышанам бик. Ләкин урын кысан булса да, әйме безнең күңелебез киң һәм әлбәттә инде җырлары, Әлфия апаның җырлары алар әлбәттә инде һәр күңелдә булачак. Дөрес. Тагын менә бер генә сүземне оныттым әйтергә. Әбәттәки әни әйтмешле. Тагын кире кайттым. Беләсезме, мин оныттым әйтергә, менә шушы үзәктә, мин шул хәтлек шиксез рәхмәт сүзләремне әйтәсем килә. Менә шушы туган авылымның җитәкчеләренә. Алар беләсезме, безгә ачтылар. Үзләре ремонт ясадылар, үзләре бөтен әйберне, утларга, ниләргә үзләре түләп баралар. Ул бит акча. Хәзер бит аренда алар беләсезме, менә шундый меценатлар. Татар халкында андый кешеләр гел булган да, булачак та, кирәк тә. Амин, шулай булсын. Һәм без шундый матур чаралар үткәзәбез. Джазовый бәләкәй генә квартирник Нурбәк Батулла белән Исламов белән, Ислам Валиев белән. Аннары анда балалар джаз җырладылар, халык җырлар җырлыйлар, мастер-класслар. Хәзер вокал студиясын ачтык. Менә бит. Бездә анда вокал студиясы бар. Шуңа күрә әле
балалар да килеп, Балалар гына түгел, безнең олы кешеләр дә килә. Кемдер 30дан олы түгел инде. Анда 55-тән дә бар. 30-дан ул дип атый безнең безнең кешеләрне. димәк, яхшы мөмкинлек бу әлбәттә. Әлбәттә, эш бара, иҗат бара. Музыка дөньясы шундый булырга тиеш ул. Әйе, менә үзәкнең ачылышында бик күп кунаклар әйткәннәр иде. Менә бу үзәк чынлап та инде менә иҗади мәйдан булачак. Һәм инде бик күп яшьләрне генә түгел, улларны да Әлфия апа иҗатына гашык булган барлык кешеләрне үзенә җәлеп итеп торачак дип. Һәм бу бик хак сүзләр. Димәк, инде эшегез һәрвакыт шулай гөрләп барсын. Амин, шулай булсын. Хәзер бик тиз генә әйтәсем килә. Киләсе елда әнинең 90 еллыгы булачак. Юбилей елы булачак. Шуңа күрә Алла боерган булса, бик ышанып торабыз безнең хөкүмәтебез, безнең Татарстан правительствосы, хөкүмәтебез безгә булышып 90 еллыгын матур итеп уздырырга язсын. Зурлап. Безнең бик күп, үзең беләсең, бик күп идеялар. Әзерлек эшләре инде башлангандыр. Әзерлек эшләре инде менә бүгеннән башлыйбыз инде. Инде кичә үк башланды. Менә бу репертуар туплау, артистлар туплау, гомумән концепция. Бик кызык булачак, Алла бирсә. Безнең тиз генә бәләкәй генә сүз әйтеп киләсем килә. Әни турында язган идек бит, чыгарган идек китап. Исегездәме? Татар телендә, инглиз телендә. Хәзер Алла боерган булса, 1-2-3 айдан чыгачак урыс телендә. Чөнки бик күп урыс кешеләр килә торган. Алар сорыйлар: "Вот мы знали, вот мы помним, мы хотим прочитать. Вот вы нам рассказываете, а есть книга на русском языке?" дип шулай дип сорыйлар. Чөнки Әлфия апа үзе дә урысча да җырлаган. Җырлады. Урысча җырлаган, аны урыслар монда Казанда яратканнар. Бик яраталар. Аның 10 җыр булды репертуарында. Алла бирсә, бәлкем документально-художественный фильм чыгарсак, Алла бирсә, бигрәк безнең бик күп и архив, беләсезме? Архивларыбыз бик күп. Мин аны яза идем, кил кайта идем, теге чит илдән отпускага, әни нәрсәдер эшли, мин тиз генә үзе күрмим, мин аны яза идем, төшерә идем теге видеога. Шуңа күрә шуларны да күрсәтәсе килә, беләсезме? Караоке телибез татар телендә әнинең репертуарыннан 90 еллыгына менә шушы программага кертергә дип ышанабыз. Әйе, барлык башлангычлар әлбәттә инде уңышлы булсын. Амин. Бик зур рәхмәт бүген иртәгезне безгә башлаганыгыз өчен, хөрмәтле кунаклар. Бәйрәм ялларында кемнәр ниләр белән шөгыльләнгән, кем ничек ял иткән? Эфирыбызны Йолдызлы Instagram сәхифәсе белән дәвам итәбез. Сезнең белән Йолдызлы Instagram сәхифәсе. Авыл тормышы рәхәт тормыш икәнен беләбез инде. Ә кыш көне бигрәк тә авыл әкияти утрауга әверелә. Сызылыплар вата туган якынын танын. Бигрәк якын җанга авылның шул чагы. Җилләренә каршы килә йөгерәсе балачак. Әле шунда егетләр гармун сыздырып җибәрсә, дөньялар тагын да түгәрәкләнеп китә. Ә менә игезәк Юнысовлар гармунны кулларыннан бер дә төшерми. Хәтта саксофонист Айрат Закиров белән триода оештырганнар.
Җырлап биеп яңа елны каршы алдык. Хәзер иске яңа елны көтәбез. Арча районы Иске Кишет авылында яшәүче Фесина ханым традицион рәвештә ел сайын капка төбен нурга күмеп, кардан сыннар ясап каршылый икән яңа елны. 30 меңгә якын карау җыйган язманы традицион демичә ни дисең? Шыршы весіле, сағынып кеттік ел бойы. Шыршы Иң соңгы Instagram яңалыклары Йылдызлы Instagramда. Һәр башлангычыгызда уңышлар юлдаш булсын дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашабыз. Ты говоришь, что так любишь меня, что готов отречься от жизни, но у этой жизни я и ты. Как же можно от нее отречься? Dünyada min yaşayım bit unutma.